Зөһрә һәм Альфис Разиевлар җиләкне 4нче елын үстерә. Бәрәңге бакчасы моның өчен бик кулай дип саныйлар алар. Кояш та, җил дә җитәрлек бирде, җире дә уңдырышлы булган. Кышта мен җиләкне инде Шаллыдан bir 20 төп сатып алып кайттым да инде. Гигантелла дигән сорт инде бу. Бәләкәй бакчада гына үрчеттем инде. Яңадан соң үрчегәч олы бакчага да утыртып карайсым килде инде. И олы бакчага да бик күп итеп утырттым да, шуннан китте инде үсеп. И тагы кызыгып, тагы шулай ниттем инде, суздым инде бәрәңге бакчасына инде. Ауру, хәлсез үсемлекләрне төпләп торалар, әмма аурулардан бер нәрсә дә сипкәннәре юк. Химик препаратлар кулланмыйлар. Ашламага килгәндә инде мал тизәген ашытып, шулай итеп сибәбез инде. Лейка белән бер установка бар. Лейка белән сибәләрен балалар шулай лейка белән сибеп йөриләр инде. Яз көне ашларга кирәк инде. Яз көне ашлайм инде җиләкләрне. Берничә рәт арасында сарымсаклар да күренә. Аны корткычлардан, гөмбә авыруларыннан саклау өчен эксперимент рәвешендә утыртканнар. Кошлар зыян китермәсен өчен карашкылар куйгалыйлар. Җәйге эсселәрдә җиләкләрне сугаралар. Үрчетү өчен үсентеләрне Зөһрә Разиева үзе әзерли. Үрчетү өчен инде мыекны җибәрәбез инде, шул мыектан үсентегә әйләнә бит инде беренче үсенте. Ана шунысын алып утыртырга кирәк инде. Ана шул үсентедән соң тагын кабат киткән, уже аның әйбәт булмай инде. Ана шул беренче үсентесе әйбәт була инде, үрчетеп җибәрер өчен инде. Баллы һәм сусыл җиләк үстерүнең сире яхшылап сугаруда һәм кояш белән җилнең җитәрлек булуында икән. Уңышны 2 көн саен җыеп торалар. Шул рәвешле ай буена күңелле мәшәкатьләр белән яши гаилә. Алдагы елларда башка төрле сортларны да сынап карарга уйлыйлар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.